Хәерле сәгатьләр, кадерле дусларым. Бүгенге шигърият минутларында танылган шагыйрә Әнисә Имаеваның иҗат җимешләрен укып ишеттерергә булдым. Рәхим итеп тыңлагыз. Бисмилла дип ачам күзләремне. Бисмиллалы барыр юлларым. Теләк теләп өскә күтәрелә, эшләп арган газиз кулларым. Бисмилладан эшләр башлансыннар. Бисмиллалы эшләр уң булыр. Бисмиллалы ризык татлы булыр, бисмиллалы йортка нур тулыр. Бисмиллалы җанда иман булыр, иманлы йөз тулы нур булыр. Бисмилласыз яшәү яшәүме соң? Бисмилласыз бәндә хур булыр. Язмышларга килми сер бирәсем. Килми мескенләнеп каласым. Ихтыярны йодрыгыма төйнәп, килә җилгә каршы барасым. Баш бирәмен икән вак-төяккә, язмышлардан узмыш юк диеп. Очкан чакта кояш айга карап, егылам икән канатым көеп. Сикерәм дә торып басам тиз-тиз, йомшаклыкны язмыш сизмәсен. Юлларыма киртә кора икән, ватып үтәм тормыш киртәсен. Хаталанып китсәм, өметләнеп, тиз-тиз төзәтәмен ялгышны. Якасыннан кайрып тотып алып, буйсындырам әле язмышны. Хәзер минем өчен бәхет бары йокылардан исән уянсам, өзелеп ярсып сайрар сандугачның чын күңелдән моңын тыңласам. Балаларның исән-сау булуы, һәрберсенең булса үз эше, телефоннан хәлне белешсәләр, бәхет өчен җитә шунысы. Туган илдә булса тыныч тормыш, кояш чыкса иртән нурланып, көннәр имин узса, шау-шуларсыз шәфәкъ батса кичен алланып. Төннәр тыныч узган чакта гына кеше өчен көннәр шатлыклы. Сабыр булыйк, барга шөкер кылыйк, яшәүләр бит үтә вакытлы. Мәтрүшкәләр чәчәк аткан чакта, җиләк пешкән мәлдә далада туган якка бер кайтыгыз әле, 40 эшне ташлап калада. Чәчәк исләренә исерергә, томаннарда изрәп йөрергә, туган якка бер кайтыгыз әле, шушы матурлыкны күрергә. Таң атканын күреп калыр өчен, барлар өчен яшьлек эзләрен, сагынудан сагышланган чакта үбәр өчен таныш йөзләрен, шәфәкъ нурларында коенырга, табигатьтән дәрмән алырга, язмыш кайгыларын таратырга, соңламыйча күрешеп калырга. Туган якка бер кайтыгыз әле. Яз аеның ямьле май кичендә син бит мине кулга алгансың. Бик авырлык белән тудырсаң да, үтә дә шат булып калгансың. Бик кечкенә авыру йончу бала бар гамеңне биләп алганмын. Чиккән биләүләрең әзер булган, матур итеп төреп салгансың. Күп көннәрең елап үткәргәнмен, Зарланмыйча сөеп баккансың. Әткәм ясап биргән тал бишеккә Матур уенчыклар таккансың. Үзең исән чакта хисләремне Шигырьләргә тезми калганмын. Соң булса да рәхмәт җиткерәмен, Догаларым шуңа ялгармын. Рәхмәт, әнкәй. Без дә хәзер картлар, гомер үткән аккан су кебек. Дога укыйм намаз артларыннан, оҗмах телим сиңа юксынып. Гомер арбакаем авыр булды. Тарта сөйри инде арытты. Яхшысын да күрдем, яманын да, барысын да дөнья танытты. Кемгә генә сөйлим серләремне, Сер ачарга телем бәйләнде. Дус күргәнем иртән, кичен дошман, Ә дошманым дуска әйләнде. Арттан калмый әллә күзәтәләр, Кемдер ахры миңа үчекте. Сер бирәсем килми вак җаннарга, Бикләп куям кайчак ишекне. Дөнья алдый, ә мин алданамын, Куып җитмәк булам, абынып. Тауга менсәм, сазга очып төшәм, Туктамыйча чабып, ашыгып. Гомер атым мине ашыктыра, Картлык тәгәрмәчкә таяк тыга, Килешергә исәп булмаса да, Чабуыма басып, этеп ега. Йөгерсәм дә, ерак китә алмыйм, Янәш чаба яшем артымнан. Шулай төшеп каласыңдыр инде, Чабып барган тормыш атыннан. Бәхетсезлек чолгап алган чакта, Чарасызлык сине җиңмәсен. Һич югалып калма тормышыңда, Өмет чаткыларың сүнмәсен. Төн артыннан якты көннәр туар, Һәрбер эшең җайга салыныр. Кеше җиңмәс җирдә кайгылар юк, Кояш чыгар, ай да кабыныр. Кайгы, шатлык чиратлашып йөри, Язмыш сынавына чыда син. Аллаһ кушмас җирдә берни дә юк, Бары өметләрең өзмә син. Рәхмәтлемен язмышыма, Шатлыкка, кайгысына, Мөхәббәткә, балаларга, Барысы барысына. Үткән елларым эчендә киләсе көннәремә, кояшлы алсу таңнарга, йолдызлы төннәремә. Ялкаулансам, чыбыкладың, арыганда кызгандың, тәүфик ягын гел искәрттең. Югалтмадым иманым. Нәфес тыярга күндердең, сабырлыкка өйрәттең, рәхим-шәфкатьле булуны һәрвакытта искәрттең. Рәхмәтлемен.